Сәлем минем яшь рәссамым. Син мине бик куандырдың әле. Мастер-классыбызга кирәкле бар нәрсәне кәгазь бите, төсле карандашлар һәм кара фломастерны әзерләп куйгансың. Мин рәсем ясарга яратам. Ә син? Хәзер без курчак ясыйбыз. Нинди курчакмы? Морий курчагы. Ул уенчык кына түгел, морийларның ышанулары буенча явыз рухлардан саклаучы да икән әле. Башта курчакның түгәрәк башын ясыйбыз. Аңа гадәти булмаган яулык бәйләтәбез. Мондый баш киемен хәзерге морийларның борынгы әбиләре кигән булган. Ә хәзер курчакның күлмәген ясыйбыз. Мондый курчак нәрсәдән ясалган соң? Төп элемент балаларның нәни бармакларына шырпы кирмәслек итеп шомартылган агач кисәге. Аны усак агачыннан ясаганнар. Чөнки усак явыз рухларны да куа, ширләрне дә дәвалый дип саный морий дусларыбыз. Мин инде чәчләрен ясый башладым. Әйдә, калышма, бер-бер артлы сузылган сызыклар яса. Кемнәр соң алар морилар? Алар бик борынгы заманнардан бирле татарлар белән янәшә яшәүче халык. Без күптәнге дуслар. Күлмәк белән башны ясый алдыңмы? Шәп. Хәзер курчакның итәгенә дулкынлы сызык сызып чык. Ул Идел елгасының тыныч суларына охшаган. Шулай бит? Бик яхшы. Шундый ук дулкынлы сызыклар белән яулык читләрен бизибез һәм аскы өлешендә ике туры сызык сызабыз. Әфәрин. Хәзер сулуыбызның җиңнәренә тасмалар, аякларына итекләр ясыйбыз. Инде курчагыбызга җан өрер вакыт җитте. Моның өчен ике түгәрәк күз яса, кирфекләрне дә онытма. Хәзер борын, авыз, бит алмалары һәм күз караларының чираты. Сәлам курчак. Курчагыбызның өстендә яхшы кәеф бүләк итүче кояш балкып торсын әле. Әйдәгез аны ясыйк. Бик яхшы. Хәзер курчагыбызны төрле төсләргә кертик. Сары карандаш белән битен буя, беләсеңме? Борынгы заманнарда сабый баланы бишектән алганда, аның урынына курчак салып калдыра торган булганнар. Ул бишектән явыз рухларны куган дип ышанганнар. Менә шундый курчак ул. Хәзер кызгылт сары карандаштың чираты, ул безнең сулуыбызны тагын да матуррак итәчәк. Чәчләрне нинди төскә буйык? Әйдә, кызгылт күрән булсын. Гадәттә курчакларга чәчне сирәк ясаганнар. Ә менә кулларын саламнан үргәннәр, аякларын тукыма кисәгеннән ясалган күлмәк алыштырган. Кечкенә морий кызлары курчакларны шулай ук өйдә сугылган тукымадан теккәннәр, эченә иске чүпрәк яки тукыма кисәкләре, ком яки агач чүбе тутырганнар. Аннары күмер кисәге белән аңа күз, авыз һәм борын ясаганнар. Күмер кисәге безнең кара фломастерга охшаган, әйеме? Мин курчакның күлмәген күк төсенә буядым. Ә син үзеңә охшаган төсне сайлый аласың. Итәктәге дулкынлы бизәкне нинди итербез икән, дустым? Уйлап кара әле. Бигрәк сокландыргыч курчак. Уйладыңмы? Әйдә, яшел итәбез. Яулык җиңнәре, күлмәктәге бизәкләрне кызыл төс белән буйыбыз. Курчакның яулыгын тагын ничек матурлаганнар. Дөрес, аны чиккәннәр, тасмалар һәм сәйләннәр белән бизәгәннәр. Кай вакыт курчак башына шымакаш дип аталган милли баш киеме дә кидергәннәр. Һәр курчак үзенең хуҗабикәсе өчен бик кадерле булган. Инде әз генә калды. Кызгылт күрән төс белән сылукайның маңгай чәче һәм итәкләрен сары төс белән нәрсәне буйыбыз? Уйла әле, дустым. Әлбәттә, кояшны буйыбыз. Рәсемебез яктырып ук китте. Күлмәкнең якасы калган бит, дустым. Хәзер кызыл карандаш ал да ыргакка охшаган бизәкләр ясап чык. Бит алмаларын да буя. Булды, рәсем әзер. Тиздән яңадан күрешербез. Хуш-хуш.